Ниндей матур жерлерде біздің бабаларыбыз орнашқан, мен айтамын. Ирақ бабаларыбыз, әлтігі Бульдог Харламов деген бар бейді. Шол Қазанға келген 1000 жылқына шында Бадруддиновқа бәйлене имеш. Атасы татар, атасы бойынша татар. Не де, меня де, в какой жопе де живут монголы де, в каких прекрасных местах татары де. Айтасын келе, меня Польшадан келгенлер е, пионерлар алар. Бір жетекшізімі алып тұрады сіздің клиниканы елғағыз де. Мен айтмадым енді. Мұнда көрділер. Бұтан жерде ол водохранилище, мұнда да водохранилище енді. Қайсы жерде 50-60 шақырым кеңілігі. Утраулар да барды. Мене балықшылар күніне ел сайын газетте материалар yazғанда барадыр ем. Бұйырған деген ауылда шетінде тұрдық. Мен шында қондым алар білен, балықшылар білен шында. Менде бояған қызлар. Бояған түгіл, енді боялған қызлар енді. Боялған. Жоқ, ялған қызлар. Боялған қызлар. Боялған қызлар. Міне кімнен уақыты жоқ келерге елға бойына. Қарасын, музык тыңдасын, міне қисыланып, өзіне тыйылсын шылай елға бойында ерген кібік. Су исі де яқшы. Өзі бір мұғжиза енді жайының ақырында шынды елі кешілер, елі күнлер, елі түнлер үлік болмайдыр бұлай. Одессада мәселен ересің, октябрь айында да болды ортасында. Абайым ұзата, мен кетем бұйтан жерге кешілен трамвайға. Нендей рахат елі жел шындай, рахат кешілен елі жел шындай Одессада. Анда міне бір 2 шешме бар. Шу шешме суынан ұйышқан көл. Менелік камының бір суы шушында енді шірік су еміш. Тігі айталар бет лягушатникті баллар. Мұнда баллар құйыны бергеш ме айтам енді бір шырақ су деп. Неше ел ұзды соңыдан тігі яғына барып қарасам, тирен екен, суы да яқшы екен. Камыға қарағанда, шынки камының тігі яғында міне ол тігі орысша айтмышлы, городская канализация. Ғафой тегіс бүтін бұқ сейдік шында ағыла екен ол. Қазір бүтінесі пішірақана Екатеринбург еміш. Бір шарташқына қалған янда су кіргансында япқанлар еміш көліне. Анда плотинка деген нәрсе не бар енді. Буа, пруд. Анда да ілік 50-ші жыллардамы, 60-ші жыллардамы су кіргенлер кішілер. Қазір жоқ, пішірақ кіріп болмай. Міне бай. Анда банклар, нендей матур, зур-зур юртлар түзгенлер. Ақшалары қоя қойырға білмейлер. Тігі Ханты-Мансийский округқа шунан ақшаларыны Екатеринбургта банктамы үйлеріні матурлап, ескі үйлеріні яңартып қойғанлар. Бик не, аларының да хатта Қазанға қарағанда бюджеті да зуррақ Екатеринбургта. Алар Қазаннан алдан метро түзей башладылар. Байып құтырып яталар. Асуларын шестартырға имеш ақшалары жоқ. Шундай не, міне мұғжиза енді кавычках. Мен искать түшті, yüzü бергенде қойсы вақытта көлінің түбін сезесін де. Әлі мен айтам, бұл не тәгәрмәш ята. Біздің ауылда мәселен жайкінні мәшіл аталар алып келіп тәгәрмәшіні салдырып неден арбадан суға ташылар. Чөнки ол бүртсін деп
теге тимер урысча әйтмешли ободок, ул төшеп китә агачтан. Шуңа күрә бу суга ташлыйлар тәгәрбәшне. Ул анда бүртеп катырак тора. Шул төрле нәрсәләр, шул мәйтем тәгәрмәчләр бу нәрсә төбендә анда су астында әллә нәрсәләр бар монда. Менә бу ашарга эзләде шикелле. Кыш көнне ушы 1 сагаты, 2 сагаты булса, менә шушы мизгел рәхәтләнеп, йөзеп, кояшка пешеп, шатланып, оҗмакка эләккән шикелле тоелыр. Хәзер менә юк, ияләшәсең, яхшыга кеше өйрәнә дә сизми башлый менә. Сизми рәхәтлеген кеше. Менә теге яшь чагында кеше бит уйламый, ул картлыкта менә яшьлекнең бер көне булса, ул ничек җиңеләеп, рәхәтләнеп йөри. Яшь чагында кеше менә канагать түгел, бәхетен дә сизми. Ул бер җир авыртмаса да, нитмәсә дә, бәрбер канагать түгел дөньяга, үзен бәхетсез дип саный. Алар сорап кара әле аларда. Теге җитми, бу җитми имеш, нәрсә ди, менә ди. Яшь чагында яшәп кара кирәк имеш. Картайганда ул кирәкми бернәрсә диләр. Урысча берсе әйткән бит. С деньгами не так хорошо, как без них плохо ди. Шулай әйтсәс килә ул хәерче кеше, ярлы кеше. Гел акча турынан бер әйтем дә бар икән, гел акча турынан уйлый ди. Уйлый, акча булса, мин бәхетле булам. Юк, ул бәхет китерми. Ул менә һава шикеллеме инде менә. Кеше суларга тиеш, суламаса, җитмәсә кислород авыр ди, шуның шикелле. Булса, бар инде нәрсәсе бар. Шуның шикелле байлар да алар бик үзләрен бик бәхетле дип санамыйлар. Әнә Абрамович нәрсә җитмәгән инде. 6 бала белән, хатыны белән аерылышып. Нәрсә җитмәгән. Прохоров ансы инде 60-ка килде. Ансы һаман өйләнмәгән. Миллиардлар теге антурнан итергә, шаяртырга була. Кого может женщина сделать миллионером? Миллиардер ди. Шуның шикелле Прохоров әгәр дә өйләнсә, ул миллионер булыр әллә кайчан. Өйләнмәгәнгә күрә ул миллиардер. Менә депутат чагымда бер кеше миңа мөрәҗәгать иткән, юлыккан килеп, ди хатын белән син депутат дип бүләргә бирәл ди байлыкны ди. Ул теге элек КамАЗда, Кавказдан килгәннәр, озын бурынлылар тегеләр, шуларга гел ярдәм иткән икән, посредник булып, КамАЗлар сатып, аларга үзенә кесәсенә акчаны салып, байып, хатта бер 3 бүлмәле квартира, ул 95-нче елны булды минемчә. Шунда 3 бүлмәле квартира, фатиры тулы электроника. Ул вакытта электроника бит атаклы нәрсә, тулы электроника. Шуны хатынына ташлап китте, тик теге бик артык сорамасын дип. Үзе кайда да читтә йорты бар, тагы нәрсә. Шунда теге хатыны әйтте, ул вакытта мин әле редакция эшләгәндә 700 мең аладырым, күп булса миллион. Ул әйтә, хатыным ди базарга бара, якшәмбесе инде 1,5 миллион бирмәсәң ди, ашу тавыш куптара ди, менә яманга өйрәнде ди. Шул акчага ул кеше шул ияләшә, комсызлык бу нәрсәме, канагатьсезлек шул туа кешедә, һаман акча җитми. Ызгыш чыга бәрбер шул акча аркасында. Әйткән бит берсе килгәндә теге докторга: "Доктор, дайте мне таблеток от жадности". "Да побольше, доктор, побольше" дигән. Шуның кебек инде. Менә видеоны бер башында әйттем бит әле. Нәрсә бушка ләккән нәрсә, кадерен белми кеше шуны әйтәсе килә. Менә кемдер ширле өйдә ята, мискеннәр. Алар менә шулай килеп, су кереп, йөзеп, кеше арасында йөрү, ул бит зур бәхет дип санар. Кеше юк, канагать түгел, анага бер арак эчәргә кирәк, аунап ятырга кирәк, сугышырга кирәк, шунда канагать була ул. Булай юк, канагать булмый ул. Бер әле Екатеринбургта бер таныш вакытында абыем монда килгәч, ул аны кунак иткән, теге әйтә, бик яхшы кунак иттеләр, истә дә калмады, ничек өемә кайткан ди. Менә шулай кунак иткәннәр. Вот, шундый менә безнең видео булды инде. Исән сау торыгыз.